небольшой участок сгорания и дым. Дым у нас куда поднимается? Минем ишек алды лагерына йөрүчеләргә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре аңлатыла. Ут чыккан очракта нишләргә кирәклеге искә төшерелә. Һәркайсы инспекторларны игътибар белән тыңлый. Данное мероприятие проводится ежегодно. Цель проведения данного мероприятия, чтобы дети знали о правилах пожарной безопасности и умели действовать в случае пожара. Минем ишек алды лагере Зәйнең 15 күп катлы йорт ишек алларында оештырылган. Икенче сменада барысы 300-гә якын бала ял иткән. Смена барышында ук малай кызларга янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре аңлатыла. Ял дәвамында да профилактик чаралар үткәрелә, ди лагерьне оештыручылар. Это очень важно, потому что дети учатся справляться с трудностями. Теперь они точно знают, как действовать при пожаре. Теперь они знают всю технику безопасности. И мы теперь будем спокойны за то, что они смогут правильно действовать при пожаре. Гадәттән тыш хәлләр хезмәте янгын сөндерү җайланмасын, шулай ук ут чыгуны хәбәр итүче җиһазны да эшләтеп күрсәтәләр. Лагерьда ял итүчеләрнең барысы да инспекторның гамәлләрен кызыксынып карый. Алар исә өйрәнүләрне истә калырлык итеп үткәрә. Шуңа күрә балалар да мондый очракларда нәрсә эшләргә кирәклеген белә. Вот так мы одеваем, ему поступает свежий воздух, и он выходит цело невредим из задымленной зоны. Нас учат, как правильно вести себя при пожаре. Когда будет пожар, не паниковать, взять платочек, намочить его холодной водой и приложить вот так вот. Чара барышында кагыйдәләрнең искә төшереп калмыйча янгын сөндерү машинасы белән дә якыннан танышу мөмкинлеге булды. При тушении пожара мы сразу раскидываем вот это вот так, то есть чтобы рукав сразу поехал. Адилия Барханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.